Яқшымбет ауылында яшәүсе безнең кадерле һәм яраткан кешебез Нургали Абдулла улы Култаевты күркәм юбилейы 65 яше менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Кадерле атай, ошы зур һәм якты байрамың көнендә без һиңә ихлас котлауларыбызны юллайбыз. Алдагы тормышыңда ныклы һаулык, ак бәхеттәр, күңел тыныслыгы, гаилә шатлыгы һәм якындарыңның күңел йылыһын тоеп, әсәебез менән безгә терәк таяныс булып, бәхетле узын гомер кисереүегезне теләйбез. Безгә биргән матур тәрбияң, баһалап бетмәс хәстәрлегең өчен рәхмәт, атай. Дөньябызның котын арттырган алтын кулдарың талмаһын, эштәрең уң булһын, өметле хыялдарың тормышка ашһын, һәр көнеңдә күңел күтәренкелеге генә бирәһен. Йөрәгеңнең киңлегенә һыйганбыз барыбыз да, без бәхетле һиндәй кеше булганга яныбызда. Ярдәм, кәңәш кәрәк сакта бар һинең төпле һүзең. Күрше тирә, дус туганга йылмайып тора йөзең. Нык кеше һин, борсуда ла һынмайһың, һыгылмайһың. Язмыш һынаган сактарда абынып йыгылмайһың. Биргәненә шөкер итеп яшәйһең риза булып. Килһен алдагы елдарың шатлык, бәхеткә тулып. Һин бар сакта безгә рәхәт, балкып тора өйсе. Тормышыңды һөйеп яшәргә күнмәһен, атай, көсең. Бүген һинең 65 яшең, ә һин һаман яшь әле, кәрәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшәле. Котлау менән тормыш иптәшең Фәридә, балаларың Гөлсәсәк, Зинфира, Рафаэль, кияүдәрең Римир, Руслан, киленең Эльза һәм ейән-ейәнсәрдәрең Нәркәс, Азалия, Нурия, Айнур, Диләрә, Розалина. Хөрмәтле Нургали Абдулла улы, якындарыгызның тәбрик һүзләренә безнең иҗади төркем дә ихлас кушыла. Һезгә сәламәтлек, бәхетле киләсәк, алһу таңдар теләп, йыр бүләкте һезнең тарафтарга юллайбыз. Рәхим итеп тыңлагыз, юбилейегыз мөбарәк булһын. Мин генәм яшь гомерне кайтыр дип сагынып көткән. Эх, бар иде яшь чаклар дип җырларга вакыт җиткән. Су куйынган елгаларның ярлары биек иде. Күрше картның алмасы да ямьлерәк кебек иде. Ызызатып йөргән көннәр бигрәк кыскалар иде. Алма түгел кыз урларга без дә остара идек. Без булмагач яр буйлары тынып калгандыр инде. Яшь гомерләр шул ярларда торып калгандыр инде. Чәчкәсе балачак булган икән, таланып пешкән алмадай яшьлектә узган икән. Күрше бакча алмасы да яшьлегем калды ерак. Эх, бар иде яшь чаклар дип йөрим бары тик җырлап. Кайтар дип сагынып көткән. Эх, бар
үйде яшақлар деп жырларға уақыт жеткен су құйынған